Hayırlı kеш. Aygen Gilmudinov, Aygen Fathedinov. Бүгінгі шартлау турында нәрсе айта аласыз? Не болды анда? Biz robot ясаган идек. Нәрсе? Робот, ясалма интеллект. Баштан куркыбрак ясый башлаган идем мин аны. Ләкин барыбер эш шундый мавыктыргыч бара иде. Коркуымның эш сәбәбе булды. Беренчесе, ясап бетергәч аны хәрбилектә кулланырлар дип курыктым. Чөнки минималь киләүләрдән дә ул бик көчле иде. Икенчедән ул үзен бик мәзәк тота башлады һәм системасына кереп карасам, ул анда бар протоколларны да ничектер үзе үзгәртеп бетергән иде. Шуңа мин аны юк итәргә булдым, шартлатырга. Стоп. Әйдәгез әле кабаттан, яңа баштан. Яңа баштан. Gün артыннан gün, тамма тамчылап, гомер куа безне тизрәк арттан камчылап. Төн артыннан төн, түрә юрганга, күргән төшләргә тик калап бәхет юрарга. Үлчәүгә салынган тормыш чайкала, сиңа бары тик дөрес юл сайларга кала. Эзләп табам дисәң бәхет ачкычын, үз-үзең белән бул син өчен җаныңа ачыл. Син аңладың, син уяндың. Бүген яңадан тормыш башладың. На-на-на-на-на, дөнья синең кулыңда. На-на-на-на-на, дөнья синең җаныңда. Ел артыннан ел, елга суыдай, тын агаларда ташыйлар язгы ташудай. Ялгыш адымнар, язмыш кануннар, авыр сорауларга гади җавап табулар. Үлчәүгә салынган тормыш чайкала, сиңа бары тик дөрес юл сайларга кала. Эзләп табам дисәң бәхет ачкычын, үз-үзең белән бул син өчен җаныңа ачыл. Мин аңладым, мин уяндым. Бүген яңадан тормыш башладым. На-на-на-на-на, дөнья синең кулыңда. На-на-на-на-на, дөнья синең җаныңда. На-на-на-на-на, дөнья синең кулыңда. На-на-на-на-на, дөнья синең җаныңда. Туктагыз әле, сез бит 3 сәбәп дигән идегез. Әйе. Өченчесе, мин роботка лаборант кәнҗене көнләшә башладым. Сломались. Нам надо все смотреть. Пошла по китабам. Ярар. Башкарып чыгаларбыздыр без буны. Хотя калсын. Ярар. Эшләп батареясы бар әлме? Күзләрем нигә? Без булдырабыз.